Саламыгыз, кадерле дуслар, хөрмәтле думбырала йырлап кобайыр өйрәнүчеләр. Мин һезгә электән йырлап йөргән уйларым кобайырын өйрәнүгә тәкъдим итәм. Ул 1992 елда беренче башлап думбырала уйнаган, йырлаган кобайырым. Әлеге вакытта ла тамашачылар карагалар, кобайырды йырлап ишеттерәм. Хәзер һезгә ябай өйрәнсек аккордлар менән уйнап йырларга тәкъдим итәм. Минем думбырам ми, ля, ми ноталарына көйләнгән. Ми бәләкәй октава, ля бәләкәй октава, ми беренче октава нотага ишетелә бит инде. Уң кул менән һукканда традицион думбырала һугу. Беренче төп аккорд ми мажор аккорды. Беренче бармак менән икенче струнаның икенче ладына басабыз һәм ми, си, ми ноталары ишетелә. Икенче аккорд ля мажор аккорды. Асык струналарга һугабыз һәм ми, ля, ми ноталары ишетелә. Өченче аккорд соль мажор аккорды. Баш бармак менән өченче струнаның өченче ладына басабыз. Икенче бармак менән икенче струнаның бишенче ладына басабыз һәм беренче бармак менән беренче струнаның өченче ладына басабыз һәм соль, ре, соль ноталарын ишетәбез. Шулай итеп, кадерле дуслар, һезгә уйларым кобайырын уйнап, йырлап ишеттерәм. Ярты төндә уянып, йоклай алмай уйланып, уйлап яткан уйларды таралышкан куйдарды. Калай итеп йөрәйем, калай итеп тояйым. Далалағы камгактай, әкияттәге йомгактай, тотып куеп булмастай, ташлап куеп булмастай. Ағын мәлә уйларым, ағын мәлә уйларым. Бүгінгі уйлайым, иртәгәһен буйлайым, иртәгәһен ишәккә дип кулын һелтәп куймайым. Кулын һелтәп куйган берде ишәктер дип уйлайым. Уңыштар һезгә дуслар. Думбырала өйрәнүегезне дәвам итегез. Һезнең менән Межгорье калаһыннан Вилмир Әүбәкеров.